Hayırlı gün Tatarstan, исәнмесез кадерле телевизор караучылар. Уйнагыз гармуннар Мәскәүдә сәяхәтне дәвам итә. Эмиль әфәнде, сөйләп киттегез әле. Менә шунда да шулкадәр оста уйныйсыз. Кем өйрәтте сезне? Артык бәлки оста да түгелдер инде. Но бәлки чакта һәр вакыт авылга барырга туры киләдер. Әлеге авылларда инде күбрәк уйный белмәгән кешеләрне исәпләп чыгу җиңелрәк идедер инде. Чөнки һәр йортта кемдер уйныйдыр. Бабаймы ул, бабайлармы, анда шунда яшьләрме. Шуңа күрә бераз үскәч әле икенче класста идем, әни әйдәди музыкаль мәктәпкә үзеңне яздырыйк дип, бер көнне шулай мәктәпкә, музыкаль мәктәпкә барырга җыендык. Экзаменнар биргәч, анда башта бит вступительный экзаменнар бар. Әйе. Мин дә әзерләнеп тә бармадым, ләкин уйнап, җырлап күрсәткәч инде экзаменда иң зур бал куйдылар инде, иң югары бал. Шуңа күрә миңа комиссия әгъзалары сорый, син нинди уен коралында уйнарга телисең, чөнки зур баллы кешеләрнең аларның үзләрендә сайлап алу мөмкинлеге бар иде. Әйдә пианинога, мен әйтәм, соң мин авылда үскән бала, мен әйтәм, берәр кая барсам пианиноны үзем белән ташып йөреп булмый бит инде. Шуңа күрә баян гына булсын дип инде шулай дип. Дөрес әйткәнсез. Баянны гына сайладым. Шул мәктәптә инде 5 ел тамамлап, әле 20 елдан артык үткәндер инде тамамлауга һәм дә тамамлагач та баян ул һәр вакыт тиге онытылмады. Әзрәк үзенчәрәк уйныйбыз инде хәзер тиге. Нотада да түгел. Иҗат юлыннан китәргә уй булмадымы, фикер булмадымы? Юк, бәлки андый тәкъдим итүчеләр күп булгандыр да. Мин тик үземне артист итеп күрмәдем никтер. Ләкин өйдә баян булгач, гармония һәр вакыт инде Мәскәүгә укуга кергәч тә айтканда, җәй көннәрендә. Кайда укыдыгыз? Мәскәүдә укыдым. Ядерный университетны тамамладым. 2 факультетны, физика, математический, һәм аннары икътисад бүлеген. Шуңа күрә теге җәй көне өйгә кайтканда баянны сатып аласың, әзрәк сузып җибәрәсең шунда. Инде укыганда мин Башкортстанда укыдым. Туып-үстем шунда. Музыкаль мәктәбендә библиотека, музыкаль мәктәбенең библиотекасында татар ноталар юк иде икән. Әмма дә ләкин теге экзаменга бит бар бер әзерләнәсе бар. Ниндидер кино салак сайлап, өйрәнеп уйнарга кирәк. Без инде укытучыбыз белән килештек. Мен әйтәм, һәр экзаменда әйдәгез берәр көйме, җырмы, татар эстрадасыннан бул, татар халкы көй булсынмы дип инде. Ноталар юк. Бер генә нота бар иде, ул анда башкорт биюләре, башкорт җырларында гына бар иде. Нәкъ шул. Шуннан инде безнең бит инде татар башкорт көйләре алар пентатонический булгач бик тә охшаш бер-берсенә. Шуңа күрә һәр экзаменда берәр көйне сайлап алып, әзерләнеп уйныйдыр. Шул бер җанның егетләреме, анда түгәрәк күлме, шундыйрак бар. Команда истә калды ул кай берәүләре. Шулай инде, әлбәттә, бер өйрәнгән әйбер hiç unutulmay. Эмиль әфәнде, сез үзегез Россия Федерациясында Татарстан Республикасының тулы вәкаләтле вәкиленең урынбасары. Ә бит әле сезнең үзегезнең дә урынбасарыгыз бар, шулаймы? Бар шул. Минем дә урынбасарым бар. Кайда инде ул сезнең? Монда гына ул. Монда гына. Урынбасарым урынында баса һәр вакыт. Урынында баса, дәүләт хезмәткәре дип әйттегез. Бик кызык, менә чынлап та әле беренче тапкыр күрәм, шулай итеп, җитәкчеләрнең эш урынында гармон булганын. Бу бик кызыклы һәм шулай ук сезгә моның өчен тагын бер хөрмәтебез тагын артты. Һәр вакыт дустым да, ярдәмчем дә. Чөнки әйткәнчә төрле настроениялар, төрле ситуациялар булган инде, шуңа күрә һәр ситуациядә да ул ярдәмче булып тора. Күңелне ача да белә, моңсу вакытта да күтәрә белә.
Көлә бит. Кадерлебез безнең. Күптән түгел бер ай берне уй фикерем килде инде башка. Нормальный уйный торган гармоным юк. Баян юк инде. Чөнки искеләр инде калгандыр инде авылдамы, кайдамы. Үземдә шәхсән баяным юк. Нигә әйтәм, берәр баян сатып алырга бит инде өйдә булырга тиеш. Берәр гармон үзебез уйнагач диге. Ярый ди, сәгать кич объявлениелар карый башладык, Казанда кемнәр баян сата икән. Сәгать кичке 10-да киттек бер баянны табып, объявлениедә. Хуҗасына инде сайлап алырга дип инде. Шуннан килдек тә, сум булуына карамастан алар да кабул иттеләр. Бездә инде хәзер, неужели үземнең баянымны таптым дип инде торам. Менә бит теләк булгач, үземнең баянымны таптым дип әйттегез, әйме? Ничек менә тыймладыгыз, нәкъ сезнеке икәнен? Баянны алдым кулыма. И уйный башладым. Теге Илкәем дигән бар бит, җир Илкәем. Шуны әзрәк көйләштерә башладым. Баянның хуҗасы килде дә, миңа карап тора шулай ди. Туктале, мин әле генә бу көйне дә обрабат эшкәртеп кенә утырадыр инде ди. Бераз тагын үткәч бер 5 минут туктале, мин баянны сатмыйм әле ди миңа. Без әйтәбез, ничек инде, хатыны да ничек инде без килдек. Ул да миңа якын дус кебек булды инде бу гармон. Шуңа күрә аның да бәлки аерыласы килми, миңа да охшаган кебек инде. Шулай әйтеп, 1-2 атна үткәч, ул миңа шалтыратты да, давай ди, все-таки мин яхшыракны алам ди, баянны үземә сайлап. Чөнки ул профессиональ, артист. Шуңа күрә давай ди, сатып бирде миңа шул гармонны. Шуңа күрә хәзер минем үземнең баяным бар. Шундай кызык нәрсәләр, шундай җитәкче кешеләр имән шулай матур иттереп үзебезнең халкыбыз көйләре, моңнары турында рухланып сөйлиләр. Бу әлбәттә гаиләдән һәм тәрбиядән киләдер, Эмиль әфәнде. Ну, әйтәм ич, без әби-бабайлар белән үскән кешеләр авылда, шуңа күрә элек хәзергә караганда мәҗлесләр күбрәк кебек иде. Өйләрдә ниндидер бәйрәм булсамы, туганнар киләдер һәм һәр вакыт ниндидер баян бабаймы шунда гармон чыгарып уйныйдыр, гармонга җырлыйлар иде. Шул күрәсең истә калган һәм һаман да кулак очында да шул элекке җырлар. Әле Мәскәүгә килгәч тә мин беренче концертларның берсе ул Илһам Шакировның 75 яше булды микән ул. 70 яше иде микән, хәзер түгел хәтерләмим, но концертлар булгалы иде, шуларга йөридек. Сагынып микән теге туган якларны, шуңа күрә ничектер, ну, Тукай әйтмешле җыр бит ул халкының рухы, җаны. Шуңа күрә әгәр җыр яшәсә, моң яшәсә, көйләр, гармон яшәсә. Шуңа күрә безнең халкыбыз, милләтебез дә яшәячәк. Гармон бит инде ул күптәнге кешенең дусты, кардәше, кайда гына булмаса, йөрмәсә, мәсәлән, шул сугыш вакытларына алыйк. Анда һәр вакыт гармон әзрәк моңсу чаклардамы, яисә инде, ну, анда күбрәк моңсу вакытлар булгандыр инде. Гармон тутып уйныйлар иде. Һәм аннары сугышлардан соң да һәр вакыт бит төрле настроение була. Моңсу да, күтәренке кәй булганда һәм һәр вакыт шул вакытта гармон, баян синең дустың да, юлдашың да. Искиткеч хак сүзләр. Бик зур рәхмәт, Эмиль әфәнде, шунда кызыклы әңгәмә өчен, чынлап та үзем өчен күп нәрсә ачтым һәм шул кадәр кызыклы шәхесләр белән очраштырган өчен уйнагыз гармоннар тапшыруына зур рәхмәт дип әйтергә кирәк бу чиракта. Үзегезгә рәхмәт. Мәскәү җиренә килеп, монда безне табып, шулай ук танытып, гармончыларны монда да шактый гармончылар бар, яши, чөнки төрле төбәкләрдән чыккан милләттәшләребез Мәскәүдә яши. Шуңа күрә сез дә шат булып кайтырсыз дип өметләнәбез.
Алсу ханым, Наил әфәнде, бик зур рәхмәт. Менә шундый матур итеп уйнадыгыз. Сезнең коллективының да исеме бик матур бит инде. Нур. Каян уйлап чыгардыгыз бу исемеңне? Аның бар инде тарихы бар. Әйе. Мин үзем Татарстаннан, Буа районынан, Нурлат авылынан. Шуңа күрә татарча Нурлат дип язылганга күрә, менә шундый горурланып Нур исеме куштым. Не үземнең төркемем белән сөйләшеп тә тормадым. Аннары бит инде ул дингә дә туры килә. Шундый якты Нур дип инде без менә үзебезнең концертларыбызда да обязательно инде берсе укый белә торган кеше укып башлыйбыз. Менә Нур безгә туры килә. И ул һаман да безгә менә ничек дип әйтим соң инде везет безгә. Бездік бірінші концертның ақшасын жиып біз мәшітке садақа білдік. Әйе. Әйе, бірінші концертта кешеләр исләр киттеләр инде. Хәзерге заманда 1 сум дип куйдык. Инде аптырап беттеләр. Ни ул 1 сум диләр. Без әйтәбез, мен әйтәм инде менә искә төшерер өчен. Кайчанда булса булганы бар бит инде менә 1 сумга. И шулай итеп 1 сумга аннары мотор иттереп 1 коробка ясадым. Күп кеше безне жәлләпме, аңламыйчамы 1 сум урынына 10 сум салучылар күп иде. Берсесе шулай кешеләргә күрсәтеп 500 сум салды. Безнең өчен ул шатлык, конечно. Аннары 100 сум салучылар да бар я. Шуны бөтенесен коробканы ачмадык. Әйтелгән сүз буенча авылга алып кайтып, ул коробка минем өйдә торды. Җәйгә авылга кайтырга җыендым. Шул коробканы алып кайтып, нигә муллага барып, ашып, авылда муллага барып, ашып, шул коробканы санадык. 5000дә, 200дә, хәзер копейкасын белмәймен дә, шуның хәле акча җыелды. Менә шуны инде без нигә мәчеткә тапшырдык шуны. Менә иң беренче 16нчы елда иде. Кызык. Да, шундый. Вот шуңа күрә безнең Аллага шөкер. Кешеләребез дә яхшы. Шундый барысы да диндә. Безнең коллективта менә 5 яшеннән 87 яшенә кадәр кешеләр бар. Артистлар түгел инде, барысы да авыл кешеләре. Әйе. Матур җырлыйлар, балалар. Ник без аларны менә кем килә, мин барсын да алам. Нигә алмаска да инде менә 4 буын, бөтен буынны булдырасы килә. И концертларыбыз һаман да авылча бара. Мин инде үзем авылдан булганга күрә сценарийлар үзем язам. Менә һәр елны бер концерт куябыз. Сценарийны үзем язам, авыл турында кызык була шундый концертларыбыз. Менә мактанып әйтүем түгел, безнең концертка татар йортында иң күп йөрүче безгә. Заллар тулы килә безнең концертыбызда, зал тулы бар. Чисто авылча. Чисто только гармондан баянтай. Әйе, гармон белән генә. Менә безнең инструментлар минусовкасы да, плюсовкасы да шул. Киләләр, җылап китәләр, рәхмәтләр әйтәләр. Әле 3 сәгать бара концертыбыз. Шуннан чыгып китмиләр. Инде бит инде китергә тәмам дип әйтәбез, барыбер китмиләр. Менә шу кадәр дә сагынып киләләр безне. Менә Наил сездән сорасы килә. Менә бу гармонга ничек килдегез сез? Сез бер кая укыдыгызмы? Самоучка, үзем. Самоучка. Самоучка да. Мәктәпкә мин шундан әйләнеп киттем. Әле миңа абыйга гармон алдылар да миңа бирмиләр, син ватасың дип мине уйнатмадылар. Аннан мәктәпкә икенче уйный Абый мәктәпкә йөри, мин гармонны белән качып. Да, яшәп куялар. Да. Аннан мәктәпкә киттем, мәктәптә белорус гармон бар иде. Минем 8нче класска халым иң алтта басайым кичкенә идем. Белорусны итәккә куялар, мин күренмәймен, уйныйм шул килеш. Нигә укытучы апа әлдә килә, без җәл апа. Ди, ой, апа, ундыктан ягым җитмәй дип әйтәйдең ди. Алсу ханым, сез менә ничек гармонга килдегез? Иң беренче гармонга нәрсә дип мәхәббәтне әткәем юл салды, әткәем нигез салды менә безнең балаларга. Мин әле 6нчы класста гына идем. Без 5 бала үстек. Бер гармон алып бирде инде. Ул вакытта зарплата 40 сум иде. Менә жәлләмәгән инде мискин мәрхүм, шул акчасын 60 сум торгандыр инде. Әткәй матур җырлыйды, әнкәй итәгенә куеп, талияны сикереп торам. Шул киләрне хәзер иштәсе иде менә.
Капка менә кич буламы? Яшьләр бит инде алар, без бала чагалар. Әнкәй шылтыратаган Натальянда. И алар не белмим нидер кичләр утыргандардыр инде шулай яшьләр. Без балалар шунда чабып йөрибез. Менә мин шуларны бик тә исемдә. Бик күп еллар аша бәхет